Кунакларны фойеда китапхана хезмәткәрләре әзерләгән китап күргәзмәсе каршы алды. Күргәзмә белән район башлыгы Ленар Зарипов та танышты. Февраль, ак буранлы салкын бер төнеңдә, тау бәрдәңне йыртып мин тудым. Туу белән мин бит тәүге төндә Фатихаңны алган бер улым. Роберт Сәләхиев чын мәгънәсендә җир кешесе, узак еллар агроном булып туган ягында хезмәт куя. Әмма гомеренең күзендә күңелендә шигъри орлыклар шытып чыга. 60 яшьлек юбилеена беренче шигырьләр җыентыгын бастырып чыгара. Һәм шуннан соң аның иҗат юлы киң кулачыла. Шигырьләр җырга әверелә, китап булып дөнья күрә. Интернет аша меңләгән укучыга барып ирешә. Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Суҗида Сөләйманова исемендәге премия лауреаты булган шагыйрьне искә алу кичәсендә аның шигырьләре һәм җырлары яңгырады. Агыйделдә йөзеп үстем, күреп үстем талларының, үзеңә хас матур телле улы булып татарның. Без чыннан да бүген татар теленә, татар дөньясына, республикага түгел бөтен Рәсәйгә үзебезнең телебезне аның өчен бай икәнен еракларга таныткан шагыйребез Роберт Абиның искә алу кичәсенә сыйналдык. Шуннан да 2026 елда безнең рәисебез хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елы дип игълан иткән иде. Ул безнең быелгы елда безнең каһарманнарыбызны, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын искә алу елы булса инде, менә тыныч тормышта үзенең чыннан да батырлыгын күрсәткән дип әйтсәк тә артык булмас. Үзенең фидакар хезмәте белән менә шулай фәндәме ул, мәдәнияттәме, бүтән төрле юнәлештәме үзенең батырлыклары белән, үзенең фидакар хезмәте белән дөньяны таныткан, халыкны таныткан кешеләрне искә ала тора чыннан да. Менә уйлап утырасың да, каян шундый ахан килә микән язучыларга дип, монда инде йолдызлар яңгыр чыннан да безнең легендарный шагыйрьләребез, язучыларыбыз монда утыра. Әйдәгез аларны сәламләп, тагын бер тапкыр кул чабып алыйк әле барабыз. Кичәгә Татарстанның халык артисты Филүс Кахиров та махсус кайткан иде. Аның чыгышы бәйрәмгә аерым бер ям өстәде. Сәхнәдән Роберт Сәләхиев турында җылы истәлекләр яңгырады. Факил Сафин, Илфак Ибрахимов, Әлфия Сиддикова, Лилия Гыйбадуллина, Лилия Гыйлем, Фәнәвиз Дәүләтбаев шагыйрьнең тыйнак, гыйлемле, киң күңелле булуын ассызыклады. Роберт Сәләхиев җир кешесе иде. Ул җирне эшкәртеп, шуңа орлык салучы, иген үстерүче бөек зат. Иген үстерүчедән дә игелекле, мәрхәмәтле хезмәт юк. Икенче зур хезмәте ул кешеләр рухына, рух орлыгы салып кешеләр күңеленә, кешеләрнең яшәргә өметен үстереп, кеше тәрбияләп, безгә зур әдәби мирас калдырды. Шигырь язуда, икмәк үстерүдә Робертның шөгыле булмады. Ул аның иҗаты булды. Чөнки таңнан торып, җиргә чыгып, бүген җил кайсы яктан исә, яңгыр кайчан килеп явар, бу орлык ничәнче көнендә шатын бирер. Ул аның барысында акылы белән дә, йөрәге белән дә, күңеле белән дә үлчәп барлап торды. Үлчәм ул шигъриятның асылында һәрбер нәрсәдә үлчәнгән, анда һич нинди артык әйбер һәм киң әйбер була алмый. Чөнки ул илаһының үзеннән ингән һәм ул һич шиксез төгәл тәңгән. Алмагачым бераз яман сулый, ботагында алма калмагач, каеннар шуңа әрнеп шаулый.
жил давылдан саклый алмагач. Алмагачларның ямансылавын, койыннарның әрнеп шагуын тойган йөрәк тибедән туктаса да, ул безнең арабызда иҗаты белән яшәвен дәвам итә. Роберт абый ул бүтән барлыгы белән дә, шигырьләре белән дә, булмышы белән дә мөхит тудыра белә торган якты кеше иде. Һәм бүгенге көндә менә күктә чалт аяз, кояш балкуы да, көннең шул хәтле матур булуы да шуңа бер билгедер күрәсең, рухы шат булсын. Нишлисең барыбыз да китәсе, бәдән баласының тәне фани дөньялыкның кануннары шундый. Ләкин менә аның иҗатында, шигырьләрендә калган рухы, җаны, ансы менә шушы туган җиребездә, туган телебездә, туган илебездә мәңгелек булсын иде. Гаиләсе өчен Роберт абый үрнәк ир һәм ата була. Хатыны Рауия апага багышлап язылган җырлары аның күңел нечкәлеген ачык күрсәтә. Балаларына ныклы терәк булып, аларга югары белем алырга ярдәм итә, оныклары өчен яраткан бабай булып кала. Бүгенге кичәне оештыруда балаларның өлеше зур. Кызы Айгел район җитәкчелегенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шундый әтибезне хөрмәт итеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм әтибезне хөрмәт итеп, шундый матур, эчтәлекле, бүтән яктан якын килеп, бүтән эчкәлекләрен күрсәтеп ясаган үткәргән кичәгез өчен бик зур рәхмәт. Һәм Роберт Сәләхиевның җырлары һәм шигырьләре яши. Димәк, аның исеме дә халык күңелендә мәңгелек. Регина Салахова, Актаныш телевидениесенең хәбәрләр программасы өчен.